Авыл хуҗалыгы уңганнары язгы кыр эшләрен тамамлауга тармактагы яна бер мөһим компания Яшел Урак килеп җитте. Бу җәһәттән елдагыча мал азыгы хәзерләү буенча район күчмә семинары оештырылды. Ул агымдагы елда 30 май көнне Мир ширкәте базасында үтте. Семинар 2 өлештән торып, беренче теоретик өлеше Карабаш авыл мәдәният йортында булды. Анда Башкортстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгының беренче урынбасары Азат Җиһаншин, муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илгизар Хәмидуллин, Мир ширкәте рәисе Илдар Нәбиев, Башкорт дәүләт аграр университетының доценты, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Игорь Кузнецов, авыл хуҗалыгы идарәсенең баш зоотехнигы Альберт Мөхәммәтҗанов катнашты һәм чыгыш ясады. Аларның чыгышларында мал азыгы хәзерләүдә бик күп файдалы киңәшләр әйтелде. Һәм залда утыручы агропромышленность комплексы җитәкчеләре, аларның баш агрономнары, баш зоотехниклары үзләре өчен мал азыгы хәзерләүдә бик күп кирәкле мәгълүмат алды. Аратаба семинар хуҗалыкның Карабаш авылындагы кәҗә үләне басуында дәвам итте. Монда семинарда катнашучылар хуҗалыкның печән, сенаж, силос хәзерләүдә катнашачак техникалар белән якыннан танышты. Һәрберсе турыдан-туры басуда эшләтеп күрсәтелде. Биредә шулай ук Башинком фәнни предприятиесе җәмгыяте вәкилләре алып килгән продукцияләре тәкъдим ителде. Киңәшмәдәгеләр басу янында гына урнашкан 500 ферма дәүләт программасы нигезендә реконструкцияланган ферманы карап чыктылар. Гомумән, семинарда районның авыл хуҗалыгы тармагын үстерү, аеруча дөрес итеп сыйфатлы мал азыгы хәзерләү, савым сыеры малларыннан мул итеп сөт саву, яшь үлчәмнән тәүлеклек артым алуны арттыру буенча әйтелгән киңәшләр тормышка ашар дип ышанабыз. Әлеге фәһемле киңәшмәдән тулырак репортажны алдагы чыгарылышта авыл хуҗалыгы рубрикасында тәкъдим итәрбез. Айгөл Муллаянова, Инсаф Исмәгыйлов, Илеш телерадиокомпаниясе.